Kızlar, rahat zamanda yaşayıbızsın. Telisi iken Johnny Depp yaisa Elon Musk bilen oralaşa alasın. Eğer prezident bilen kuruşurga tilesen, bu da mümkün. Nişe gitip, alar bit yirakta deysin mi? Elbette internet aşa. Күптән түгел безнең Шаян ТВ каналы алып баручылары Татарстан президенты Рөстәм Абый Миңнеханов белән Zoom аша аралаштылар. Әлеге очрашу мизгелләрен без дә алдагы видео язмада карый алабыз. Рустам Нургалевич, безнең как раз Шаян ТВ хәзер элемтәдә. Менә Шаян ТВ турында әйтеп киттеләр. Балалар исәнмесез, безне ишетәсезме? Исәнмесез! Рустам Нургалевич, biz sizni яңа ел белән котлыйбыз. Бүген безнең студиядә кайбер алып барышлар гына. Ләкин 2 ел элек безнең топ 2 алып барышы бар иде. Бу мин Шаян һәм Биби. Хәзер без 40-ка якын. Һәм бүген безнең иң нәни алып барышларыбыз сезгә сәлам юллый. Ул видео сәлам булачак. О, әйбәт абый. Татар шигырьләр яза. Ушы хоккей уйный. Көнді шалай валай түгел, көн сайын инстаграмға фото қоя. Аның іші бик обырдыр. Машинаны бик ята. Анда нендейдір документалар, хаманы қоядыр, ерейсінгіл. Бик пыхта ері. Оның әлі галстук та бар. Меңа аның пиджагы ұшы. Сайха ботиков ята. Яңа юнда бізне құт қой. Бу Миңнеханов президент. Бу Рустам Миңнеханов. Ул миңа бик ошый. Менә алар сезне нәкъ менә шулай итеп күз алдына китерә. Рустам абый, без Кыш бабайдан сезнең белән очрашу турында сораган идек. Сез нәрсә сорыйсыз? Безнең эшебез Кыш бабай булып эшләү. Кыш бабайдан нәрсәдер сорау түгел. Кыш бабайның ниндер функцияларын үтәү. Әгәр дә сезнең сорауларыгыз булса, балалар, без бик шатланып карыйбыз. Сезнең каналны бик яраталар. Шуңа күрә, әгәр дә сезнең ниндер теләкләрегез, ниндер фикерләрегез булса, сорауларыгыз булса, без сезне тыңлыйбыз. Сезнең бик иртә торугызны беләбез инде. Көненә сез ничә сәгать йоклыйсыз? 6-7 сәгать йоклыйбыз. Безнең тагын сорауларыбыз бар. Рустам абый, миңа хоккей ошый. Һәм сезгә шуны сорау бирмәкче идем. Сезгә нәрсә якынрак? Хоккей уйнамы, яисә машина узышлары? Машина якынрактыр. Рустам абый, әйтегез әле, сез Elon Musk кебек космоска очар идегезме? Минем монда эшләрем бик күп. Шуңа күрә анда ибәрбез. Без сезнең белән монда эшләрне карарбыз. Тагын бер тапкыр яңа ел белән котлыйбыз һәм шушы без бүген конференцияга үзебезнең студиябыздан чыгабыз һәм сезне дә шушы якты студиябызда көтеп калабыз. Безнең шундый матур заманча барысын да күрсәтер иде. Бик зур рәхмәт, балалар. Сезгә исәнлек, саулык. Менә шундый матур булыгыз. Сезнең эшегез, сез балалар булсагыз да зур эш алып барасыз. Бу безнең милләтебез өчен, безнең халкыбыз өчен, безнең киләчәгебез өчен бик зур эш. Сезгә иң изге теләкләр, яңа еллар уң булсын, эшләрегез уң булсын, исән сау булыгыз. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Сезгә дә рәхмәт. Шаян ТВ карап булырсың шәп бала. Президентыбыз белән очрашу бик җылы һәм кызык үтте. Рөстәм абыйга шиксез рәхмәтләребезне җиткерәбез. Шаян ТВ үз эшен дәвам итә.